Никах дингә һәм милләткә хезмәттер. Никах һәр милләтнең нигезедер. Никахлашып өйләнешү бетсә, милләт тә бетәр. Бу бер илаһи канундыр, диелә хәдисләрдә. Глобальләшү шартларында башка милләт вәкилләре белән корылган гаилә милләткә хезмәт итүеннән туктый аламы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Менә шундый сорау куелды. Менә глобальләшү шартларында башка милләт вәкилләре белән корылган гаилә милләткә хезмәт итүеннән туктый аламы? Фәүзия апа. Әлбәттә, катнаш никахлар турында бүген ачыктан-ачык әйтергә кирәк. Катнаш никахлар, бигрәк тә рус-татар милләтеннән булган гаиләләр бүгенге көндә милләтнең яртысыннан артыгын алып тора. Һәм ул гаиләләр нигездә рус милләте составына күчәләр, әкренләп нәселләре белән. Шуңа күрә катнаш гаиләләрне, рус-татар гаиләләрен һәм аларның нәселләрен татар милләте составыннан чыккан дип, һәм милләткә бик зур куркыныч җаный торган бер афәт дип игълан итәргә кирәк дип уйлыйм. Чөнки гафу итегез, бүген Татарстанда һәр 4 гаиләнең берсе катнаш никахтан тора. Уралның аръягында 80-90% татарлар руслар белән катнаш гаиләләрдә торалар. Мин моны никах димәм, чөнки анда никах дигән әйбер инде юк. Россия буенча милләтнең татарның яртысыннан күбрәге руслар белән катнаш никахларда тора. Гадәттә бу гаиләләрдә гаилә теле рус теле, балаларның теле рус теле, урам теле рус теле, әкренләп дин дә шушыңа күчә. Шуңа күрә бу бик зур афәт. Моны ачыктан-ачык әйтергә кирәк. Мин әйтмим, бар шундый гаиләләр чынлап та әйбәт тора торган, әмма ләкин бу шәхси мисал. Юк, бу шәхси мисал. Шәхси мисал һәм милләт, хәтле милләтнең фазигасын бутарга ярамый. Сүз хәзер бара тенденция турында. Ягъни, тенденция ул шул хәтле зур күренешкә әйләнде, катнаш гаиләләр. Синең милләтеңнең яртысы, ягъни 60% Россия буенча катнаш руслар белән катнаш гаиләдән тора икән, һәм буларда рус милләте өстенлек ала икән, бу инде татар түгел. Катнаш никахлар бер яктан караганда, Фәүзия апа, алар һәр вакытта булганнар. Сугышлар булып торганда да, киресенчә дуслашкан вакытта да кызлар... Мин каршы килим әле, тарихны сөйлим әзрәк кенә. Катнаш гаиләләр революция хәтле булмаган. Бер-ике анда марҗага өйләнү яки руска чыгу ул милләт өчен хурлык булган, алар качканнар, алар аны яшергәннәр, ул турыда бәйтләр чыккан, революция хәтле катнаш гаиләләр булмаган. Руслар, татарлар, чөнки диннәр төрле. Диннәр төрле, телләр төрле, мәдәниятләр төрле, ризык төрле, киемнәр төрле, халык якында килмәгән дин тыя. Фәүзия апа, мин менә хәзер сүзне Хәлимә апага бирми булдыра алмыйм. Сез килешмәдегез, Хәлимә апа. Юк, килешмим. Катгый рәвештә килешә алмыйм. Ничән? Чөнки ул мәхәббәт дигән әйбер бар. Гаиләдә мәхәббәт булырга тиеш. Бик күп ире, хатыны татар булган гаиләдә икесе дә татарча сөйләшми. Аларның һәрберсенең әнисе, авылда әбиләре бар, берсе дә татарча сөйләшми. Татарларның татар балалары татарча сөйләшми. Моны кая куясыз? Шуңа күрә ул башка түгел. Шул ук әйбер. Тенденция дигән менә тагын рус сүзләренең катнашасы. Әнә Хәлимә апа, сез кияүгә чыккан вакытта әйтүчеләр булдымы сезнең? Менә кияүгә чыккан вакытта урыс бит диючеләр булдымы сезнең очракта? Һәм барысы да курка бит инде балаң сөйләшмәячәк дип. Менә үзегезнең мисалда күрсәтегез әле. Носыф әфәндене. Беләсезме, мин урта Ташкентта туып, Фрунзада үстем бит, бит. Әминәнең, Шакирның кызы Казанга күчкән икән, Аллага шөкер. Татар кияүне табар дигән 23 яшемдә мин гашык булдым. Менә 40 елга якын бер ир кеше белән яшәдем. Анысы да урыс кеше булды. Минем улым саф татарча сөйләшә. Ирем минем татарларны татарчада, инглизчәдә туган теле аның татар. Чөнки әтисе хөрмәт итә иде. Әтисенең әнисе бәләкәй чактан гарәпчә яза иде. Урыс сүзе, әйме? Татарча яза иде, гарәпчә, татарча укый иде. Шуңа күрә аны милләт дип, урыс дип белмим мин. Мин аны аермыйм. Бу миллионга бер очрак. Менә мин шуңда тизеп куялам. Миллион
Урыс татар гаиләсе татарча да белми, сөйләшә дә белми. Сезгә рәхмәт. Шуңа күрә хөрмәт итәргә кирәк. Сезгә рәхмәт. Сез балагызны шулай тәрбияләгәнсез. Әмма ләкин бөтен кеше бит Хәлимә Искәндәрова түгел. Алар хәтта әйтегез татарлар татарча сөйләшми дип. Шуңа күрә шушы хәтле зур дулкын белән килә икән. Рус милләте составына күчү катнаш гаиләләр аркасында. Бу инде куркыныч хәл. Юк. Безнең Татарстанда гомумән бөтен төрле милләт вәкилләре яши. Миндә катнаш гаиләгә каршы, чыннан да милләтне бетерә торган нәрсә. Ләкин моны Хәлимә Искәндәрованың мисалы, onun variantlar milyonga bir bulsa zor facia bulurdu. Mana benim bir tuğan abim Novosibirsk'e evlendi, ikinci tapır evlendi, birincisi vefat bulgaç. Ansı da Galina Mikhailovna so'nggi kunine kadar şunu deyip qarada tatar xatınları olay qaray alması. Görəsən ol xatın qızının tərbiyəsindən yoki er kişinin tərbiyəsindən, ul гаилә ағзасының tərbiyəsindən də ki, onun başqa millət kişisi də tatar көк tawfiqli һәм мехрибанлы була ала. Аның аты-әнисен карар кирәк күрәсең. Катнаш никах түгел булып чыга. Миңназым абый, инде бит менә элекке вакытта чыннан да күбрәк иде кебек катнаш никахларга шундый катгый караш бар иде кебек, әйме? Бүгенге көндә менә ничектер инде ул нормага да әйләнеп бара кебек. Һәм гомумән без бит Татарстаныбызда күп милләтле безнең республика. Әлбәттә начар җәмәгать. Мин Фәүзия апа белән килешәм. Шуннан да начар. Бер кан белән бер кан кушылу, ул бөтенләй икенче менталитет, икенче фикерләү рәвеше дип әйтәбез без, әйме? Ләкин бер нәрсәне туры кирәк. Без һәр вакытта да нәтиҗәне күрәбез, сәбәбен күрергә кирәк миңа калса. Мин үзем Казанга килгәндә миңа әни туганнан бирле туқып үстерде. Алла сакласын, чит милләттән, чит диннән кеше белән Казанга барасың, читкә китерсең, ләкин Алла сакласын дигән әйберне. Мин шул әйберне Казанга килгәч үземнең балаларыма сеңдердем. Гаиләдән сеңдерергә кирәк ул әйберне, тәрбияне сеңдерергә кирәк. Ну, әлбәттә, гашык булу, Хәлимә апа дөрес әйтә, гашык булу Аллаһ Тәгаләдән дип әйтәбез инде, без аны программалаштыра алмыйбыз, ләкин анда да тәрбия булырга тиеш. Сез дөрес әйтәсез, тәрбия булырга тиеш, гаилә тәрбиясе булырга тиеш. Чыннан да без менә хәзер тыңлап тордык, әйме, дини күзлектән моңа караш нинди? Әлбәттә, мин инде татар буларак, һәм гомумән диндә ул киңәш ителә. Миңназым абый әйткәндәй, бер фикердә, бер җирлектән, бер төрле уйлау, хәтта белем дәрәҗәсе. Мәсәлән, ул укытучы белән авыл хуҗалыгында эшләүче булса, алар еш кына нәрсә сөйләшергә дә белмәячәкләр кич белән. Шуңа күрә бер төсле булу ул хәерле. Тиң бер-береңә тиң булу. Ул инде китапларда кафа дип әйтелә. Диндә ничектер истә тотыламысың, гомумән алганда? Әлбәттә инде, ләкин балалар бит мәхәббәт җимешләре кебек күз аллана. Әгәр дә алар бер-берсен яратып, менә шушылай бер-берсенә юл куеп, хөрмәт итеп яшәсәләр, ул мәхәббәт артканнан арта бара. Дөрес. Әмма ләкин еш кына менә шушы мәхәббәт, бер күрүдә гашык булу белән кияүгә чыгып өйләнешеп, соңыннан аңлаша алмыйча, низак өстенә низак белән алар бер-берсен күрә алмаслык хәлгә дә киләләр. Низакны килеп чыгара торган төп проблема катнаш никах булмый булып чыга. Икенче проблема Кайдадыр булырга мөмкин катнаш. Әйдәгез әле без менә бер видеоязма карыйга, нәр дәвам итәрбез. Иске язуда әйтелгән. Шуңа күрә дә кеше үз атасын, анасын калдырып, хатыны белән кушылыр. Икесе бергә бертем булырлар. Худай кушканны кеше айырмасын диелгән. Менә шул сүзләргә таянып, шул сүзләр белән кулланып, ширкәү кәбин куя кушылган кешеләргә. Тик ширкәүнең кәбин куюы бер дин кешеләре өчен, бер дин җәмәгате. Катнаш диннеләр кәбинне була алмыйлар. Алар яшиләр инде шул ЗАГС тиягазлары белән, шул закон бергәләштерү белән. Менә әлегә баягы Гамилә абый, без сөйләштегән дини күзлектән дә карыйбыз. Бу бит инде төп проблемаларның берсе. Чөнки катнаш никахларның да милләт-ара, әмма диннәре бер булганнары була, шулай бит, дине дә, милләте дә икенче төрле булганнары була. Менә сез күбрәк ниндирәк туйларны алып барырга туры килә сезгә? Соң арада катнаш никахлар бик күп, әмма мин бәхетле кеше бит, мин зыялы, демократик, хәйр хаклы, гадел кешеләр, акыллы кешеләр арасында яшим. Алар мине шакалалар. Менә
әгәр дә глобализация дип әйтәбез, глобализация куркыныч түгел, ассимиляция, кул биләүчелек, ниндер кул биләүче мәхәббәт икән ул. Бу котышкыч нәтиҗә, әлбәттә ул вакытта татар теле, туган телен утылачак. Мин аралаша торган даирәләр, алар татар яһуд никахы була, татар урыс, татар чуваш һәм башкалар, әмма балаларына татар телен өйрәтәләр. Ягъни алар мөнәсәбәтләре тигез, хөрмәтле. Хөрмәтсез анда садизм, мазохизм мәхәббәте булырга мөмкин, кул биләүче мәхәббәте. Ягъни үз мәдәниятен сатырга әзер икән башка мәдәнияткә. Менә моның нәтиҗәсе аяныч булачак. Әгәр дә мөнәсәбәтләр тигез икән, бу нормаль. Балалары татар телле, туган телле булып тәрбияләнәләр. Алар 5 телдә өйрәнергә мөмкин бит. Демәк, күп очракта безнең телгә генә кайтып кала. Ни өчен башка илләрдә ике, мәсәлән, рус һәм татар теле генә түгел бит, дөньяда бик күп телләр дә бар һәм ул файдага гына. Медицина ягыннан да әйтим әле. Катнаш гаиләләрне битсәгә милләт темасына гына карыйбыз да бер яктыра килеп чыга. Менә аның медицина ягыннан, психология ягыннан да бик зур зыянлы моментлары була икән. Мәсәлән, мин 2000 елларда Шаллыда СПИДка каршы үзәктә барып өйрәндем наркоманнарның гаиләләрен, нәселләрен, катнаш гаиләләрдә минем һәм бер китап яздым, ахыр заман афәте дигән. Шушы СПИД үзәгенә йөргән вакытта билгеле булды. 2000 еллар башында Шаллыда 25 мең наркоман теркәлгән икән, шуның 70% катнаш никахлар булып чыкты. Менә бу очраклы юкмы? Моның турында без тәфсилләп сөйләшербез рекламадан соң. Татарстан Яңгасыр каналында Таяны нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Менә медицина ягыннан сез сөйли башладыгыз, рекламага киткәнче. Медицина ягыннан да бу котышкыч әйбер, чөнки бу бит фактлар. Моны миңа врачлар бирде. Фәүзия апа, бу наркоманның 70% катнаш никахлар. Анар шыры да шундый иде бит аның. 2000 еллар әле бит әле ул. 2000 еллар инде хәзер 17 ел узган. Һәм СПИД белән авыручыларда 60-70% шушылар. Һәм зиратта да шушылар. Менә җәмәгать ул катнаш никахлар тагын әйләнеп кайтык әле аларның язмышларына ярар. Туйларны уздырды, гамилматур итеп, аларны кушып куйды. Туйда ук башлана каршылык, бер баш җырлый русча, бер баш җырлый татарча, бала тугач китә. Әйдәгез үзеннән сорыйга әле, Фәүзия апа, менә Гамил абый. Туйда сез шушы кирен, хәзер дәвам итәрбез, киренкелек сизеләме туйда ук? Мәсәлән, икесе якка тарту. Булса, без аларның түбәсен, мин аларның түбәсен алдан утыртам. Татарга чыгасыңмы, никах укытасың. Татарга өйләнәсеңме, никах укытасың, ниме? Башын иде, уже керә башлады акрынлап кына. Әлбәттә, андый киренкелек йомшартыла, һәр кеше аңлый, акрынлап кына дипломатия сулларын кулланыла. Һәм инде безнең Татарстанда яшәүче урыслардан, татар кешеләреннән сукланалар. Шуңа күрә акрынлап кына алар аңлыйлар, минем оныгым татар була дип башын иеп кодагыйлар киләләр. Әмма бу күпчелек дип әйтә алмыйм моны. Мин күпчелек дип әйтә алмыйм. Бу минем даирәм. Чөнки мин бәхетле, хәйр хаклы гаделләр арасында яшим. Менә бала туганнан башлана. Ширкәүгә алып барганмы? Шунда шакырып исем куштырганмы? Хәлимә апа, сездә мондый проблемалар булдымы? Шуннан да бу проблема бик актуаль. Ширкәүгәме, нигәме сезнең андый проблемалар булдымы? Юк, менә нәрсә әйтәсем килә. Динсез заманы бит. 90-нчы елларны Франциядән 5-нче канал килгән иде Татарстанга бит. Алар менә шул кушылган гаиләләрне, бит, төрле милләттә карарга ничек яшиләр. Килделәр безнең гаиләгә. Мин әйтәм, менә монда иремнең ниләре тора, менә монда Мәккә, Мәдинә тора. Мәйтәм, без урыс бәйрәмендә уздырабыз, мусулман бәйрәмендә уздырабыз. Тигез. Улым әнием белән бәләкәй чактан мәчеткә йөрде 4 яшеннән. Бит, бернинди син урыс, син татар дип, менә аны чыгарырга, бәлки үзебезгә проблемада тудырабыз кебек. Үзебез баланы бозабыз, үзебез баланы йыртабыз ике якка. Нәрсәгә кирәк? Хөрмәт итәргә кирәк. Күңелдә нәрсә бар, үз динең белән килдең икән, шуның белән бу дөньядан китәсең. Сез чит илдәге ситуация турында әйттегез, чит илдән килүчеләр дип, безгә дә шулай ук видеоязма җибәрделәр. Әйдәгез, әле тыңлап узганнар, дәвам итәрбез. Минем тормыш иптәшем швед. Улгайып беткәч, бер-беребезне эзләп таптык һәм кавыштык. Аллаһ Тәгалә, мин мең рәхмәтлемен. Хатын-кызның нинди икән, бәхете икән дигән сүзне хатын-кыз бәхетен тойдым улгайган көндә. Ул иптәшем минем сөенеп, шатланып, менә монда
Татарстанга килергә ярата. Ул Татарстанга килсә, түбәтәен киеп куя. Татарча исәнләшә, татарча хәлләр белешә, татар сүзләре өйрәнеп ата, ашаганда әйтәмне, бик тәмне дип ашый. Менә хәзер инде 4нче җыр өйрәнеп ата. 4 җыр сыптыртып җырлый. Сабантуйларга барганда Европа күләмендә бер илгә барса, ул татарча җырлый. Минем белән бергә басып, рәхәтләндереп. Бәхетле гаиләләрне күрү әлбәттә сөендерә. Менә хәзрәт, без инде сөйләшә башлаган идек никахлар турында, әйме. Бар бит шундый ситуациялар, күбесе Аллаһ Тәгалә бер бит инде ул. Әйдә никахын да уздырабыз, венчайны да уздырабыз диючеләр дә бар. Менә бу ни дәрәҗәдә дөрес һәм гомумән бу ситуациядә нәрсә эшләргә кирәк? Ике диндә булсалар. Ул инде пәйгамбәрбез вакытында мөшрикләр булган бит инде. Анда китап әһелләре соңрак булды. Яһудлар соңрак, китап әһелләре. Алар килеп әйттеләр: "Әйдә Мөхәммәд, бер көн синең Аллаһка табынабыз, икенче көнне синекенә" диде. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә аят иңдерде: "Сезгә үз динегез, без сезне хөрмәт итәбез, яшәгез, ләкин безгә үз динебез." Менә монда инде Хәлим апа белән мин нәрсә белән генә килешә алмыйм. Баланы җыртмагыз дигән сүз, ул бала үзе дә нишләргә белми хәзер. Чөнки җомга көнне җомгага килеп, якшәмбе көнне ширкәүгә бару ул дөрес түгел, ул кайсы дин? Без хәзер кай вакыт менә бу толерантность дип, мин аңлыйм, кешенең динен хөрмәт итәргә кирәк, аның сайлавын. Әмма ләкин бүген без бөтен кешегә ярыйбыз дип, монда да барабыз, монда да барабыз, монда тәре куябыз, шәм куябыз, монда намаз укыйбыз. Алай була алмый. Без Кемгә комачаулыйсың ул әгәрдә мәсәлән? Ну, дин алай кабул ителмый. Кеше үзенең кыйбласын күрергә тиеш. Ул аны Төркиядә дә комачаулый. Менә Әлими Фазианың дәвамын әйтеп бетермәдем. Бала туды, әйтте, табалмадылар. Үлгәч кая күмергә белмиләр. Балалары катнаштыктан туган бит инде бу татар белән урысның. Берсе әйтә, табут белән күмәбез, урыс зиратына ди. Менә мин буларны Сибирдә күреп кайттым. Икенчесе әйтә, юк, мөселманча күмәбез татар зиратына. Кабер өстендә, мәйет өстендә балалар бәхәс уяталар. Юк, бак, үйтегез, 80-90% милләтен синең Уралның теге ягында катнаш никахлар икән. Менә бу фаҗига түгелме? Моңа күзем үтмә. Нишен безнең менә төп проблема гадәттә катнаш никахларда әйтәләр, бала туса нишләргә? Беренчедән ниме? Башта никахлашу, аннар бала туса, аннар кайда күмергә? Менә сездә әлеге проблемалардан шулай күтәрелдеме соң? Һәм уйланмады, зур проблема соң. Мин менә булганлыгын әйтәм. Ирем үлгәннән соң, 1 елдан соң шунда улым ничектер, әни андый-мондый хәл булса, әти янында урын бар, ул Арча зиратында. Мин әйттем, балам, елмаеп, мен әйтәм, тәреләр арасында ятасым килми. Менә аңлашылды. Бетте, шуның белән бетте. Кирәкми, артык. Дөнья ничек бара? Мин җинем сөйми шушы толерантность дигән сүзне. Ул түземлек, түзәргә кирәкми, дус булырга кирәк, җәмәгать. Статистиканы әйтеп китәсем килә. Теркәлгән гаиләләрнең шуның белән 20% катнаш никахлар. Казанда мәсәлән узган елда 12495 гаилә теркәлгән, шуларның 1981 катнаш никахлар. Татарстан ЗАГС мәгълүматларына караганда, республикада теркәлгән никахларның һәр 5-нчесе катнаш никахка туры килә. Менә бу бездә инде бар. Минназым абый, һәр 5-нче әгәр дә безнең гаилә катнаш никах икән, ничек шушындай, инде ул бит мәхәббәт булмаса гаилә барлыкка килми, шулай бит. Без хәзер моны фаш итә алмыйбыз. Безгә әбиләребез үстерде, үз милләтеңне сайла дип, сайламадылар. Менә ничек хәзер тормыш итәргә кирәк сезнең фикергезчә? Нәтиҗә белән кабатлап әйтергә кирәк. Нәтиҗә белән көрәшеп булмый ул. Аннан нәтиҗә бирмәячәк бу нәрсә. Безгә мөхит тудырга кирәк. Ул әгәр дә үзенең менә минем анагымнан гына алам. Мин теория китмәйек. Анагым кайтты нидән, балалар бакчасыннан. Кәрим ди, урыс малайымы ди, татар малайымы ул ди, миннән сорый. Мен Кәрим булгач татар малайым шинде ул. Ә бит урысча сөйләшә ул ди. Аның логикасы баланың логикасы урысча сөйләшә икән, рус милләтеннән булырга тиеш ди. Шуннан аңа мин тырышкан аңлаттым итәм. Әлбәттә татарча сөйләшергә мөмкиннәр, русча сөйләшергә мөмкиннәр, ләкин син аның белән татарча сөйләшмәдем. Син татарча сөйләсәң, икенче көнне кайткан син ул татарча белә икән ди. Мөхит тудырга кирәк, җәмәгать. Балалар бакчасына җыри. Мәктәптә дә шулай. Шуннан да әйдәгез әле тагын бер видеоозманы карап узыйк. Монысы инде Алманиядән. Нәрдә дәвам итәрбез?
Мин катнаш никахларга тискәре караштым. Үзем дә катнаш никахта торган кеше буларак, бер милләт икенче милләтне юкка чыгаруда этәргеч булуына каршы. Ләкин бер-беренең диненә, теленә хөрмәт белән караган, тарихы белән кызыксынган, гореф-гадәтләрен саклаган катнаш никахлар булуында кире какмый. Андый очракларда ике дин һәм милләт вәкиленең бер оя коруына каршы түгелмен. Менә шундый фикер. Йөремезләр бу. Шуннан да 5%, 25% барыбер бу сан арта. Һәм бу чыннан да милләтнең яшәешенә милли үзеңгә зур зыян китерә. Чөнки ике теллелек дигән нәрсәне аңлап бетми безнең халык. Я татарча, я урысча дип әйтә. Нишләп бу эш булмаска тиеш, мәсәлән, татарча, русча, инглизчә булса мин тәкъдим итәр идем яшьләргә аңлатырга, үзебезгә дә аңлатырга бер нәрсәне. Гаилә төзегән сөйгән тигезлек булырга тиеш. Мин шуның өчен бу тапшыруга килдем. Гаиләне төзиләр, я әтинең теле, я әнинең теле өстән, икенче тел подпольега китә, аның әле телдән башка горефе бар әле аның. Аның милли әдәбияты, сәнгате бар. Ни өчен ул бу гаиләдә я әтинең милләте, я әнинең милләте җиңәргә тиеш. Безнең очракта кызганычка каршы татарныкы түгел. Менә милли фаҗига менә шунда. Ягъни без ике теллек, өч теллекне реаль саклар өчен аларны өйрәтергә тиеш. Һәр хәлдә өйләнгән вакытта яшьләргә аңлатырга кирәк. Өйләнәсеңме? Менә синең балаңның ул ике милләтле, ике телле бала була. Менә шуңа әзерме ул? Күпчелек аңа әзер түгел. Ә мәхәббәткә килгәндә, ниһаят, мәхәббәткә килдек, ниһаят. Шакатырга әйтәм, мәхәббәт ул егетләр килә дә китә. Моңу 1-2 елдан китә, килә дә китә. Ана алгая башлагач. Күпмедән соң китә ул? Күпмедән киткән. Татарстанда иң күп аерылышулар урыслар арасында. Икенче урында катнаш никахлар, өченче урында татарлар. Менә саны. Менә сез Миңназым белән килешмәдегез, Ремзилә. Шуннан да ул теориядә нәкъ шулай инде, тигез булырга тиеш, ул идеалда инде. Ләкин алай булам, безнең татар гомер-гомергә мескен дип әйтмәсәм инде, үпкәләмәсеннәр име, кеше булырга хыялланды. Менә рус телен беләм дә, рус кешенә кияүгә чыгам да, гадәти дип әйткәндә име, кеше булам дип уйлады. Әле бүген дә шулай булдылар. Сүз уңаеннан. Мәктәп татар Балташка кадәр Балташта татар мәктәбенә ашырга каршы торучы ата-аналар нәрсә уйлыйлар соң алар? Безнең балаларыбыз рус телендә өйрәнеп кеше булсыннар дип уйлыйлар бит инде. Аларның начар түгел. Шуңа күрә халыкка тигез мөнәсәбәт булдырырга кирәк. Аларның укуына, аларның эшенә, аларның тормышына бер төрле булырга тиеш. Ике төрле дәүләт. Без Миңназым абый бүген менә медицина ягына да сөйләштек, име? Ә бит Испаниядә менә шул ук нәкъ шундый сәясәт булганында үз арагына алар һәр вакытта катнаш үз арагына кавышкан булганнар һәм хәзерге вакытта аларда хәтта мутациялар бик күп була икән. Һәм дин дә, дәүләт тә аларның катнаш никахларын хуплый. Бәлки ул кан алышынып торырга тиештер менә хәзер. Милләт алмашына бит. Милләт алмашына кан гына түгел. Милләт үзендә булса. Ремзилә абый да әйтеп китте, аннан соң Миңназым абый да әйтеп китте бер мәсьәләне, менә мәхәббәт китә дидек. Шуннан да ул көн саен проблема китсә китә ул, сүнә ул. Аннан соң менә кичкенәдән тәрбия дидек. Кызганычка каршы бүген менә безгә сөенешкә киләләр яшьләр күп, никахлашырга дип, әмма кызганычка каршы аларга сорау бирсәң, менә нәрсә ул никах? Кем ул никахта ата? Кем ул ана? Чөнки ул синең күзең төшкән кыз гына түгел, ул синең булачак нәселеңнең, балаларыңның әнисе. Менә бу сорауларны куя башласаң, яшьләр бер нәрсә бу мәсьәләне уйлаганнары да юк, белгәннәре дә юк. Менә бүген бит хәтта машинага утырам дисәң дә, праваны алыр өчен 3 ай укырга кирәк. 3 ай укырга кирәк. Ә бүген алар без күрештек тә, минем күзем төште, я все влюбилась, не могу дип, алар кияүгә чыгалар да, аннары соң 1 елдан китә мәхәббәттә, никахта таркала. Шуңа күрә гаиләдә менә ни өчен никахта әти-әни рөхсәте кирәк? Нигә кирәк ул? Чөнки әти-әни уйлый, бу кияү безнең кызыбызга барамы, юкмы? Мәсәлән, никахта кызның әтисе мин бирдем дип ризалык бирми икән, хәзрәт никах укымый. Ни өчен? Хәзрәт катнаш никахлар өлкәннәрнең кирәк. Шуннан да фикерен белергә кирәк. Һәм катнаш никахлар да туган проблемалар турында, моның турында шуннан да бик узак сөйләргә була. Фәүзия апа, сезнең шигырегез дә бар хәтта шуның буенча шулай. Илдус Гыйләҗевнең бик әйбәт шигыре бар. Үкенүдән ни файда? Миннән татар конгрессында җыелышта да укыдым. Булай ди. Вакытыбыз күп төштемсең? Ни сәбәптер? Марҗа булды минем зиңгиләр. Килгән чакта юаш иделәр дә, яши-яши тәки зиңдиләр. Безнең телдә бер сүз белмәделәр. Татар нигә алар халкына?
Гомер сүрдек біз дә мығырданып, тілні бұзып туған хақына. Балаларға тәрі үптіргенлер, сиркәуләрдә бізден қашырып, мұсылманлық шулай кеміп бара, нәсіл құрый, яшим ашынып. Абилар да инде аңладылар, қызықмыйлар қатнаш туйларға. Соңлап өкінуден не файдасың, вақытында керек уйларға. Туфан абыйда үзенең бір мәкаләсендә милләт ара мәхәббәт булган, бар һәм булырга тиеште. Тик чынлыкта моның каршылыклары күп. Берсен берсе сөйгән ике гашыйкның берсе һәр вакыт корбан була. Кеше хис кылы булырга тиеш түгел, минемчә дип әйткән. Һәр кемгә, башка милләтләргә нәфрәт тәрбияләмичә, аларны хурламыйча гына, үз милләтен, телен онытмыйча, насыйп парлары белән гаилә корырга ясын дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.